Хайырлы иртә. Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Гүлназ Ибрахимова, безнең бүгенге чыгарылышта. Истигә шыдар әмәл калмаса да түзми хәлдә юк, әмма койшанга кадәр. Казан Сабан туена ничек әзерләнгән? Битлек режимында үткән милли бәйрәмнән безнең махсус репортаж. Экологик проблема һәм аның белән көрәшү. Бу хакта актуаль әңгәмә кунагы Татарстанның районара табигатьне саклау прокуроры Илсур Гыйльметдинов сөйли. Чыгарылышны һава торышы турындагы мәгълүматтан башлыйбыз. Бу атна башында да Татарстанда эссе һава торышы дәвам итә. Республика гидрометеорология үзәге матбугат хезмәте хәбәр итүенчә, хәзерге вакытта республикада һава торышы нормадан 9 градуска күбрәк. Бүген тагын көндез 34 градуска кадәр эссе була. Әмма эсседән котылам дип теләсә кайда су куенырга ашыкмагыз. Зур Аккыш күле һәм Түбән елга аръягы пляжлары суы куену өчен яраксыз дип табылган. Бу хакта Роспотребнадзор хәбәр итте. Шулай ук әлеге сулыклар янында куену тыела дигән язу куелу зарур. Гомумән, су янында ял итүче һәркем үз сәламәтлегенә игътибарлы булырга тиеш. Башкалабызда Сабан туе бәйрәмнәре быел битлек режимында үтте. Казан һәм республикабыз кунакларына милли бәйрәмне сайлап алып карау мөмкинлеге дә бар иде. Мирный һәм Дәрвишләр бистәсендәге каенлык, Аккыш күл янындагы урманлыкта гадәти Сабан туе үткәрелсә, ат чабышын карга яратучылар ипподромга барды. Яшьләр Казан су буендагы Урам экстрим паркында кичкә яңа Сабан туеда күңел ачты. Кайберләрен безнең хәбәрчеләребез дә күреп кайтты. Быелгы Казан Сабан туйлары халыкның сәламәтлеген кайгыртудан башланды. Ул бәйрәм мәйданына кергәндә хәл ителде, ә аннары барда гадәттәгечә кунаклар да саллы Париж мэры киңәшчесе Жан-Ив Камю, Маньяма делегациясе һәм Россия Федерациясенең эшкуарлар хокукларын яклау буенча вәкаләтле вәкиле Борис Титов. Төп тамаша урынына узганчы Татарстан районнарының 11 хуҗалыгы белән танышып йөрү мөмкинлеге дә бар иде. Күкмараның итегендә киде, яшел үзәннең җиләген дә ашады, тирмәләр белән дә танышты кунаклар. Сабан туена хәер-фатиха бирер чакта җитте һәм бәйрәм котлаулары яңгырады. Республика башлыгы ассызыклаганча, бәйрәмдә Татарстанның һәм Тулайым илнең азык-төлек иминлеген тәэмин итүче хезмәтчәннәрне билгелиләр. Бүген Казан мәйданы хаклы рәвештә иң яхшы игенчеләрне һәм терлекчеләрне, атаклы авыл хуҗалыгы ветераннарын хөрмәтли дип билгеләп үтте Рөстәм Миңнеханов. Сабан туеның уен мәйданчыкларында теләге булган һәр кеше үзенең көчен Сабан туеның тарихи һәм заманча ярышларында сынап карады. Каенлыкта Сабан туе кызып кына киткән чакта ипподромда атлар чабышы узды. Гомуми приз фонды 2 миллион 150 мең сум тәшкил итте. Быелгы Сабан туе призына ат чабышлары чиста канлы гарәп тукымыннан булган атларда 1600 метр дистанциягә булды. Бәйрәм кунаклары һәм ярышларда катнашучылар өчен республиканың атказанган артистлары һәм Татарстанның иң яхшы коллективлары чыгыш ясады. Шулай ук Аккыш күле янындагы урманлыкта узган Сабан туенда да җыр бию, уен ярыш бәйрәм биткәнче тынып тормады. Исәнмесез, кадерле дуслар, Казан Сабан туй мәйданына җыелган кунакларыбыз, элек-электән ата-бабалардан калган милли бәйрәмебез быел да коронавируска карамастан да үткәрергә булдык. Җыелган өчен рәхмәт, Сабан туйлар күңелле, матур иттереп истә калырлык булсын. Фәрит Мөхәммәтшин һәм республикага эш сәфәре белән килгән Тываның югары хурал рәисе Кан Ол Дава, Дәүләт думасы һәм Татарстан Дәүләт советы депутатлары муниципаль район башлыклары белән бергә Татарстанлылар белән аралашты, сәүдә рәтләрен карады. Алай гына да түгел, үзләре дә мавыктыргыч Сабан туе ярышларына кушылды.
Бәйрәмне менә шулай кулачлап, һәркем сокланырлык итеп уздыру милләтебезне, тарихыбызны барлау. Мөршидә Җиһан, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары. Көндәлек тормышта нинди генә кызыклы һәм үзенчәлекле хәлләргә юлыкмыйбыз. Нәкъ менә шул көндәлек вакыйгалар агышы сериал итеп төшерелә башлый. Бер хәл дип аталган телевизион сериал кайчан әзер булганын, аны кемнәр төшерүен хәбәрчебез Искәндәр Гыймалтдинов белеп кайтты. Тапшырылмаган хатлардан соң тамашачыга зур һәм кызык сериаллар тәкъдим ителмәде. Шуңа бер хәл сериалын төшерә башлау аерым игътибарга лаек. Сериалны Яңа гасыр телерадиокомпаниясе заказы буенча Ватан 21 гасыр кинокомпаниясе төшерә. Ул барлыгы 30 серияга исәпләнгән. Мин менә күп кенә режиссерлар белән, автор сценарий белән сөйләштем һәм үземнең семьяда булган хәлләрне сөйләдем. Хәтта менә сценарийны әзерләгән вакытта мин үземнең семья турында сөйләдем һәм күп кенә сәхнәләр бу сценарийга керде. Мәхәббәткә ирешер өчен үз-үзеңә игътибарлы булырга, бергәләп эшләргә, бергәләп компромисска барырга һәм әлбәттә бәхеткә ирешергә. Менә шул турыда сериал һәм мин уйлыйм инде төп максат безнең өчен, без беләсез кинокомпания төзедек. Безнең өчен төп максат моның белән бу сериал белән туктамаска һәм кино процессын ел сайын бер-ике сериал төшеп һәм бер крупнометражный кино төшерсәк, безнең өчен шәп булыр. Сериал милләт-ара гаиләдә булган узарга мөнәсәбәтләрен яктырта. Төп максаты тамашачыны милли һәм мәдәни традициялар аша татар телен өйрәнүгә этәрү. Марат Әхмәтов та сериалга уңышлар теләде. Менә шушы телебезгә рухи ихтыяҗны, аның матурлыгын, аның әдәби нәфислеген ничек күбрәк сеңдерергә халкыбызга дип әйтеп, менә шундый чараларның минемчә безнең бүгенге менә бу фильм төшерелә торган. Ул иң үтемлеләрнең берсе булыр дип өметләнәм. Иң үтемлеләрнең берсе. Менә бу фильмга салынган, аның эчтәлегенә салынган проблемалар алар меңләгән, 100 меңләгән татар гаиләләрендә бар. Һәм менә бу үзенә күрә бер матур гыйбрәт булып, һәм яисә ул проблеманы хәл итүдә матур үрнәк булып, безнең бик күп тамашачыларга үз язмышын табарга булышыр дип өметләнәм. Нәтиҗәлеге буенча инандырырлык проектлар бар икән, без һәр чаганы күтәреп алып булышырга риза. Бер хәл сериалы 2021 елның октябрендә күрсәтелә башлый. Киләчәктә сериалның тагын бер сезоны булыр дип тә ышандыра оештыручылар. Искәндәр Гыймалтдинов, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Илнең иң матур авылларының берсен Татарстанда сайлап алырга мөмкиннәр. Республикада Россиянең иң матур авыллары һәм шәһәрләре ассоциациясенең Идел буе 3нче экспедициясе узды. Белгечләр югары статуска дәгъва кылучыларны сайлый. Кама Тамагы районыннан безнең репортаж. Лабаш тауы Идел буе төбәкләрендә Идел белән Шулман елгалары кушылган урындагы иң биек калкулыкларның берсе. Уникаль булуы, гүзәллеге белән үзенә җәлеп итә. Привести с чем-то, сравнить и решили, что, наверное, лучше не сравнивать, потому что это действительно исключительное место, и сюда в любом случае стоит приехать. Россиянең иң матур авылы исеменә дәгъва итү өчен табигый үзенчәлекләр, авылның кызыклы тарихы, архитектурасы, аш-су традицияләре, төбәкнең гореф-гадәтләрен саклау мөһим. Җирле сыр заводы быел үз продукциясе белән Франциядә дәрәҗәле күргәзмәдә җиңүче булды. Кунакларга 11 сортның ничек әзерләнүе турында сөйләп күрсәттеләр. Танылган йөзем үстерүче Айрат Ялалетдинов биләмәсе дә якында гына. Әлегә йөзем өлгермәсә дә, плантацияләрнең масштабы таң калдыра. Шунда ук шәраб җитештерүне башлап җибәргән ниятлиләр. Этнотуризм гомуми программада мәҗбүри шарт. Балташ авылына нигез салынуга инде 450 ел. Ә җирлек турында беренче истәлекләр Болгар ханлыгы заманыннан ук билгеле дип сөйли җирле мәчет имамы Нияз Вафин. 32 елга кадәр мәхәллә булган. Аны 90 еллар башында янә торгызганнар. 94 елда безнең бывший колхоз председателе елында шул үзбек тырышып йөрде, иң беренче районда тырышып салдыларны. Салдырып инде җаллап читтән. Менә ул мәчет әйбәт кенә эшләп килә. Алланың биргәненә шөкер. Биредә җир астыннан күп чишмәләр ага. Барлык хуҗалыкларга диярлек чишмәләрдән су торбалары таштырылган. Чишмәләр аларны цекләндергән, чистарткан кешеләр исемнәре белән аталган. Районның икенче ягында атаклы Красновидово авылы. Аңа исемне Идел буйлап сәяхәте вакытында бөек патша Екатерина биргән. Авыл үзенең тарихи изен саклап калган. Җирле пекаренда яшь чагында ярдәмче булып, Максим Горький эшләгән. Бу турыда минем университетларым әсәрендә дә язган иде. Ә безнең заманда авыл Алмаз басы бәйрәме белән дан тота. Август аенда Горький музеена тирә-яктан кунаклар, фольклор коллективлары җыела.
Кама тамагында карадылар, сыр заводын карадылар, виноградникны карадылар. Шул әйберләрне ашап карагач, әйттеләр бик яхшы. Экспертлар Мәскәү, Рязань, Самар өлкәләрендә Татарстанның берничә районында булырга өлгерде. Экспедиция июль башында тәмамланып йомгак ясыйлар. Авыл туризмының яңа маршрутларын бәяләп, Россиянең иң матур авылы статусына чираттагы дәгъвачыларны ачыклыйлар. Фарис Мөхәммәтов, Дмитрий Евторов, Ленар Хәбибуллин, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Кама Тамак районы. Галиаскар Камал театры 115-нче театраль сезонны легендар Зәңгәр шәл белән япты. Җәйге ялга китер алдыннан театрга Татарстанның мәдәният министры Ирада Әюпова килде һәм экскурсия оештырды. Тулырак Айзилә Батырханова язмасында. Мәхәббәт бинаның сәхнәсен һәм артистларын күреп гадәтләнгәнгә театрның эчке тормышын күзәтү журналист һәм блогерларга бик кызыклы булды. Бу театр, беләсезме, минем бала чактан иң яраткан безнең гаилә белән бара торган урын. Һәм хәзер инде мин үскәч, үз балаларымны, алар минем өчен бик зур шатлык белән монда алып киләм. Бинаның аскы катында костюмнар тегүчеләр, декорация әзерләүчеләр, һәрберсе үз эшенең остасы. Яңа сезонга әзерлек эшен башлап җибәргәннәр. Камал театрының иң бөек ноктасына менү бәхете дә елмайды. Бик күп блогерларның хыялы тормышка ашты. Алар очар кош биеклегендә Камал театрының иң өске катына менеп, шәп фотолар ясады. Очрашуда 115-нче театраль сезонга йомгак ясалды. Спектакльләрнең уңышы билгеләп үтелде, яңалыклар әйтелде. Минем өчен иң кызык спектакль бу елда Хуш авылым булды. Шушы спектакльдә шушы шәхесләрнең тарихы ул күренә. Шәхесләрнең тормышы. Һәм минем өчен Айдар Забаровның шушы спектакле Камал театрының афишасында ул бик көчле позицияларда хәзер. Шын күңелдән Камал театрының кутысын килә сезон ябылышы белән. Һәм инде әйтеп үтәсе килә, менә бик кызыклы булды минем өчен быел яңа формат, яшьләрчә формат, шишәмбе көн кич белән дип атала торган. Анда берничә спектакль күрсәтелә. Мин аларны үзем карадым һәм башка көнне шул вакытта инде мин шушы тәнәфесләр вакытында җырлаганым булды, чыгыш ясадым. Театр директоры Илфир Якупов сүзләренчә, иң зур уңыш театрларның элеккеге халәтенә кайтуы һәм яраткан тамашачыларына төрле темаларны яктырткан, төрле жанрларны кулачлаган спектакльләр бүләк итә алуы. Мин бик зур рәхмәт әйтәсем килә тамашачыларга, чөнки тамашачылар шундый авыр вакытта безне ташламадылар, шундый куркыныч булган вакытларда да бәлки ташламадылар, һәр вакыт безнең белән булдылар, безнең белән кызыксынып тордылар. Иң мөһиме, без күрдек безнең үз тугры һәм кыю тамашачыбыз барлыгын. Иң шул җиңү бу сезонның шулайдыр дип уйлыйм. Айзилә Батырханова, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары. Эфирда Татарстан яңалыклары дәвам итәбез. Экологик проблема һәм аның белән көрәшү. Бу мәсьәләгә ачыклык кертер өчен студиябезгә районара табигатьне саклау прокуроры Илсур Гыйльметдиновны чакырдык. Актуаль әңгәмә сәхифәсен журналист Миңназым Сәфәров җиткерер. Хәерле көн, Илсур әфәнде. Хәерле көн. Җәй белән бергә көтмәгәндә диярлек тагын бер шул проблемага килеп бастыгымы? Сулыклар чәчәк ата башлады. Менә әле генә хәбәр килеп ишетте. Булак чәчәк аткан икән, Казан су чәчәк аткан икән, Идел турында хәбәр юк әлегә. Менә сез табигатьне саклау өлкәсендә озак еллар эшләгән кеше буларак әйтегез әле. Сулыкларыбыз, һаваларыбыз моннан 10 елга булганы белән пычрана төштеме, әллә киресенчә чистара төштеме? Сулыкларга килгәндә, кызганычка каршы елдан ел чистара бара дип әйтмәс идем. Бер рәвештә тора. Шул 5-6 ел эчендә хәзер туктата алдык. Хәзер пычранмый. Ләкин шулай да менә бу чәчәк ату үзе бер күренеш, суның чиста булмаган күрсәтә. Чөнки су чәчәк атуның төп сәбәбе бу фосфатлар, азот. Шуңа күрә менә кеше кулы белән кертелгән пычрак дигән сүз түгелме? Әйе, бу савыт-саба юа торган матдәләрнең шулар белән иләгә дә. Менә быел инде бигрәк тә иртә ату шул температураның югары тору белән бәйле. Хәзерге вакытта экология буенча бик күп законнар, бик күп
кагыйдәләр үзгәрә. Шул вакытта, элекке вакытта һәрбер предприятие су чистарту җайланмалары да, һава үлчәү буенча да автоматлар куярга тиеш иде. Ләкин менә бу соңгы ковидный авырулар әз генә бу эшне туктатып тора. Шулай да закон буенча һәрбер бер оешма табигатькә зыян китерә торган ул җайланмаларны куярга тиеш. Иделне чистарту буенча проект бара, миңа калса, гамәлгә керде. Ләкин Иделне без ничек кенә тырышсак та, ул Иделнең генә чистартып булмаячак. Чөнки Идел бит кечкенә елгалардан җыелган зур елга бит инде ул. Менә бу кечкенә елгаларны чистарту каралганмы безнең? Чөнки район җирләрендә, урыннарда кызганча каршы халык та артык әйберләрен, чүп-чарны елга буена илтеп ташлауны хәзер нормага әйләндереп бара шикелле. Менә бу күренеш белән ничек көрәшергә була? Безнең Татарстанда башка төбәкләр белән чагыштырганда күп игътибар бирелә бу эшкә. Менә Татарстанның үз программасы да бар, сулыкларын чистарту буенча. Бу программа буенча Татарстанның бөтен районнарында яңа чистарту җайланмалары яки төзелеп бетә, яки төзелә. Кайбер районнарда әле проектта. Шуңа күрә бу су чистарту җайланмалары хәзерге вакытта минемчә бик күп өлеш кертергә тиеш суның чистаруы буенча. Идел инде үзе зур бер проблема, потому что аның заманында шул буып куелган водохранилище. Акмавы, Акмавы, менә шул нәтиҗәләргә китерә инде аның чираклыгы, чәчәк атуы. Бу иң зур проблема, иң зур катастрофа дип әйтергә була заманда табигатькә китерелгән. Шулай да безнең Татарстанда кабатлап әйтәм бик күп игътибар бирелә. Хәзер инде су кырыйлары, су саклау зоналарын картага куйдылар. Хәзер рейдлар, экология, министерство безнең экология, Роспреднадзор барыста рейдлар ясап торалар. Хәзер инде бик сирәк шундый күренеш, пычрак ташу су кырыена бик сирәк. Исәп калына башлады шулай. Исәпкә дә алына бик сирәк тотабыз. Баштан элегрәк, бер 8 ел элек, ул гел авыл кешесе ияләшкән бит инде, су алып китер дип, элек тиресендә су кырыена ташылар иде. Хәзер анда күренеш юк. Ләкин миңа калса, без менә бу чаралар күрү белән чаралар дип сорадым үземдек, һәм шунда ук башыма уй килде. Без күбрәк нәтиҗә белән көрәшәбез шикелле. Миңа калса, бу күренешләрнең сәбәбе белән көрәшергә кирәк. Менә шул мәктәп балаларын бу эшкә җәлеп итү. Чөнки без мәктәп балаларын бүген тест бирергә, имтихан бирергә генә әзерлибез шикелле. Менә үзенең туган төбәгендәге җылганың каян башлануын, каян коюын, анда нәрсә ташларга ярауын, ярамавын, анда үзенең өлеш кертүен без бөтенләй миңа калса онытып җибәрдек шикелле. Мин хаклымы? Юк, саклы, әлбәттә. Табигатьнең чиста булсын өчен бер-ике поколение үтәргә тиеш. Без балаларны башта тәрбияләп, аларны дөрес итеп яшәргә, табигатькә карашын үзгәртергә тиеш. Алар үз чиратында инде үзләренең балаларын. Менә бер-ике шулай поколение гына үткәч, без ниндер нәтиҗәгә килеп чыгарбыз дип уйлыйм. Чөнки хәзерге вакытта ул күренеш барыгыз да күрә инде, машинадан бик гади, машинадан тәрәзәдән чыгып ташлау. Безнең кешеләр зарланырга яраталар. Менә бу су кырыенда пычрак дип, менә монда ник җыштырмыйлар дип, менә чиновниклар алар гаепле дип. Булай караганда ул чиновник китереп ташлаган бит инде су кырыена да пычракны, подъездга да ул ташламый. Шунда яшәүчеләр, минемчә, ул Мәскәүдән килеп, беркем дә ташламый аларның подъездларына, җыштырмый. Менә без еш кына хәзер таралган күренеш, менә субботникларга чыгабыз бит. Шунда ул мондагы шулда яшәүчеләр безгә карап тормый, беркем дә кушылмый. Әле ул шулай ук сез дөрес әйткәнчә, ул наян башта тәрбияләргә кирәк ул кешеләрне. Аннан соң гына инде нәрсәдер эшләргә була. Тәртип башта булырга тиеш. Тәртип башта булырга тиеш. Һәрбер кеше үзенә башларга тиеш. Ләкин ничек дип әйтим, суның менә Казан буенча, Идел елгасы буенча барганда, безнең Казан тирәсеннән агучы суның иң теге ничек дип әйтим инде, көйләнмәгән, иң кеше өчен җайланмаган икәнлеген күрәсең. Башта предприятиеләр сырып алган иде безнең шул Идел ярларын, әйме. Хәзер инде әкрен ушлы, акчалы абзыйлар анда үзләренең пирсларын, үзләренең йортларын сала башладылар. Бу эш белән әлбәттә безнең президентыбыз күптән көрәшергә чакырды инде. Аңа шуны килмәгән бер 10 ел гына бардыр инде ул ташланганга.
Ләкин бүген ни хәлдә менә шу? Су буйларын бөтен кешегә дә уңайлы булсын өчен көйләү. Безнең элекке вакытта оешмаларны су кырыена салганнар, чөнки алар күбесе дә су күп кабул су кирәк. Су кулланганнар һәм инде ул артерия бит, ул транспорт артериясы. Ташырга да, бушатырга да чынлап та шулай. Хәзерге вакытта инде барыбер башкача, хәзер технологиялар башка, күп очракта хәзер суда кирәкми, машиналар белән күчерәләр, тимер юллары. Хәзер шуңа күрә ул оешмалар китеп бара, менә сез әйткән салу, су кырыйларын яулап алу. Ул әлбәттә 90-нчы елларда салынган йортлар күбесе. Хәзер әйтмәс идем мин, хәзер яңа йортлар салганнар дип. Хәзер беренчедән су кырыйлары кадастрга бастырылды. Алай җиңел салынмый. Җиңел булмый, җиңел түгел. Су кырыйлары берегә полоса дип әйтәләр инде. Ул хәзер кадастрда тора, Идел буенча, президентның кушуы буенча аларны кадастрга бастырдылар. Искеләрне инде менә аларны иштерүдән хәзер файдасы бармы, күбрәк зыяны бармы? Минемчә, ул хәзер салган йортларны мөмкин булганча аларның әшәкесе суга эләкмәслек итеп ясарга кирәк беренчедән. Аларны ливневка өстән яуган суларны җыя торган җайланмалар, чистарту җайланмалары куйдырып, беренче эш итеп суларны эшләргә кирәк. Аннары инде кирнәп, чынлап та шул су кырыйларын бушатырга, бәлкем бик зыян ясый торган өйләрне, мунчалар бар бит инде, су кырыенда бөтен чистарту җайланмасыз гына суга бәреп баралар, аларны әкрен генә иштерергә, алдырырга кирәк. Искәтчелек гелмә яңадан су буенда су саклау зонасы дип әйттек без, әйме? Ул ничә метр булырга тиеш? Шуннан якын килмәскә тиеш. Суның озынлыгына карап инде, 20 метр дип әйтсәм ялгышмам, чөнки бөтен уртача елгаларның озынлыгы буенча карап, безнең 20 метр ул буш булырга тиеш. Анда коймалар да булмаска тиеш, йортлар да булмаска тиеш, машина да кергә ярамый, анда машинаны юрга ярамый. Безнең әле менә кызганычка каршы хәзер ул 20 метрны сугалыйларында ашлама кертәләр, ашламалар саклыйлар шул. Йорт салуына түгел, йортына салу түгел, менә шул күренешләр бар. Әле элеккедән калган ферма карталар дип аталар, җәйге сыерларны саклый торган урыннар. Һаман да шул суга гына, су кырыенда гына түгел, суга кертеп ясыйлар. Алар бердән әйткәнемчә бер файдага түгел, менә ул суның чәчәккә туда тагын бер сәбәбе шул. Димәк, андыйлар белән административ чаралар белән дә көрәшергә кирәк дисез инде. Син аңлату гына түгел, әйме? Аңлатудан узган бу эшләр. Аңлатудан узган, алар ясалган, алар үзләре теләп берсе дә инде хәзер. Ул бит инде организациялар ияләшкән, алар гомергә шулай ясаганнар. Менә без шулай булырга тиеш дип уйлыйлар. Кызганычка каршы су чистара бармый, киләчәктә безнең балаларга нәрсә калдырабыз без? Әңгәмәгә өчен бик зур рәхмәт. Тамашачыларга мин болай дип әйтергә, шуннан да урамдагы чисталыгы безнең күңелебез чисталыгы булырга тиеш. Андагы начарлык та, яхшылык та безнең үзебезгә әйләнеп кайта. Исәнлектә күрешик. Рәхмәт үзегезгә. Сау булыгыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, әле генә сез студиябез кунагы Татарстанның район-ара табигатьне саклау прокуроры Илсур Гыйльметдинов белән журналист Миңназыйм Сәфәровның әңгәмәсен тыңладыгыз. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Гөлназ Ибраһимова бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Коронавирустан прививка сатырга онытмагыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән-имин булыгыз.